Чираттагы сәләмебез Татарстан Республикасы Яр Чаллы шәһәренә аша. Бүген 30 август көнне үзенең матур туган көнен Иске Мастяк авылында туып, шунда үскән Давыдова Рәйсә Мусеевна каршылый. Аңа 63 яшь тула. Аны барча туганнары исеменнән апасы Загидә Мусеевна, җизнәсе Рәшид Яхеевич, балалары Рушан, Альбина, Сабрина, Руслан, Гөлнара, Салават, Ландыш һәм Самира Хасьяновлар безнең тапшыру аркылы ихластан тәбриклиләр. Безнең якыныбыз Мастяк мәктәбендә 10-нчы сыйныфны бетереп, Сызрань шәһәрендә балалар бакчасына тәрбияче белеме алды. Гомерлек яры Шәүкәт Җиганшевич белән гаилә корып, мәхәббәттә 3 бала үстерделәр. Чаллы шәһәрендә 40 ел гомер итеп, бүгенге көнгә кадәр бик тату яшиләр. Безнең сеңлебез киң күңелле, ачык йөзле, өендә уңган хатын, балаларына, оныкларына тәрбия бирүче олы әни. Без аның белән нык горурланып яшибез. Ерак яшәү сәбәпле сагынып торабыз. Анарга Раббым бер үзе киң, матур картлык насыйп итсен. Яраткан тормыш иптәше белән тигез гомер, бала аныкларының игелеген күреп яшәргә язсын иде. Бу бер көнлек дөньяда һәр мизгеленә сөенеп яшә кадерлебез. Якыныбызның бүген туган көне, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Туган җирләр ерак калган күптән. Син чит якта яшәп киләсең. Тик шулай да якын кешеләреңә бар назыңны мулдан бирәсең. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагын да. Ходай сиңа саулык кызганмасын, бирсен тиеп бәхет, шатлыгын, уңышларың синең артып торсын, кетсен алда матур картлыгың. Кадерле Рәйсә Мусеевна, якыннарыгыз сезгә бүләккә дип матур җыр юллыйлар, кабул итеп алыгыз. Min sening tuğanın, biz tuğanlar bürük nesilden. Sina tarta көңіл, sening bilen жеңіл, tuğan bulğaş rahat yaşarga. Yar yali, sen bar, yar yali, min bar, nihal tuğanım deyip yaşarga. Haller belişmesek, yüreğerlik bilmeyim işlerge. Yar yali, sen bar, yar yali, min bar, nihal tuğanım deyip yaşarge. Uzak kuruşmesek, haller belişmesek, yüreğerlik bilmeyim işlerge. Minim teregim, min senin teregin. Yaşasak da türlü tübekte, gül şaşagın kıya, jimirle kıya, tuğan yaşı harşa yürekte. Yar yali, sen bar, yar yali, min bar, nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak kuruşmesek, haller bölüşmesek, yüreğerlik bilmeyim nişlerge.
yar yele min bar nihal tuğanım deyip deşerge uzak güreşmesek haller beleşmesek yüreğerini bilmeyim işlerge yar yele sin bar yar yele min bar nihal tuğanım deyip deşerge uzak güreşmesek haller beleşmesek yüreğerini bilmeyim işlerge uzak güreşmesek haller beleşmesek yüreğerini bilmeyim işlerge